алан, үррә, кат, дәүләт әлемнәрен күтәрергә. Күренекле шәхесләргә вай минем газиз халкым. Алар турында сөйләргә бар минем тулы хакым. Һәрберсе шал тарихында калдырган җуелмас ис. Моңлы җырын киен язып, әйткән гыйбрәтле сүз. Бер им балаларга шулай насихат итте ки: "Эй җаннарым, угланнарым, насихатны ишетегез, һөнәр өйрәнегез. Дөньяның милкенә вә дәүләтенә ышанырга ярамас. Һөнәр бер агым судыр вә ышанычлы дәүләттер. Һөнәр иясе әгәр дәүләттән төшсә дә кайгы юк. Эй угыл, син дә шулай ук һөнәр өйрән. Тәрбия өйрән, гыйлем өйрән. Халыкның караңгылыктан яктылыкка алып чык. Һәм алар Алланың бирмеш көнендә сине мактап телгә алырлар. Вак-төякләрне кат-кат тапкырлау. Тапкыр чыгышны кичкенә сөенеч куанычларга, көенеч хәсрәтләргә бүлү. Шатлыкларыбыз җипшек кардан шар әвәләгән шикелле зурая. Кайгыларыбыз язгы боз ирегән кебек кичерәя барсын иде. Математиклар өчен гомернең мәгънәсе шулай. Тәрбия бирүнең төп максаты югары әхлаклы, милләт мәгърифәтен кайгыртучы һәм җәмгыятькә файда китерүче шәхесне тәрбияләү. Гыйлем вә тәрбия ыргыларын хәзер ихлас мәхәббәт илә чәчсәк, киләчәктә файдалы җимешләр
de үзегез җыярсыз. Бала чакта алган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья малды да үзгәртә алмас. Tutalmışsın be bebe. Uksine, tutan hazır. Tutalmışsın, ettim bit. Oy, Emil, kileli, koraledim. Nerse buldu? Bunda nedir var? Şunlap. Indi. Kostu gülme, ısıldı. Dişler bulmasın. Yok. Eyde, koribas. Tutaydı. Nerse bu? Bilmeyeyim. Eyde opadan soribas. Olina apa, kilunda, ki. Daha nerse jimirdiniz? Yok, taptık. Bu bit şülmek, Tatar halkı anday rizığın pişirgen. Bunun içinde dağın nedir var bit? Üç pişmaklı hatlar, pişirilgen yallık, ırşık, gündelik. Bizning ruhiy boylig'imiz, milliy traditsiyalarimiz ise alar bizga bugungi ham kelajak uchun kerak. Ko'rganimizcha xalqimizning yo'li, urf-odat ham bayramlarini o'rganu zo'r ahamiyatga ega. Tatar xalqi har vaqt o'zining yo'llarına to'g'ri bo'ldi. Chunki alar bizga bek yiroq bobolarimizdan miros bo'lib qolganlar. Tik unutmasqa, saqlarga, buundan buunga жеткирилге ide alarni. Yıldağlar imin girsinler. Kol yavrulu avul kapısından isen imin kaytıp girsinler. Aytır söz
özüm kaldı. Bir məlli barısı yuğaldı, yuğaldı. Qaylarda, bugün sen qaylarda. Qaydan özlüm seni, quyoshda aylarda. Yıkaz yolları, yuğarı, yuğarı. İzimden qabaklap sanıyman yıldızlarını. Yıkaz yolları, yuğarı, yuğarı. İzimden qabaklap sanıyman yıldızlarını. Bilin kısıp bulgan diler, bir yere kungan diler. Elle koyun kurnep tura salvatta bulgan diler. Elle koyun kurnep tura salvatta bulgan diler. Keşilerini keşeyike oğlunu zırlaydiler. Elle koyun kurnep tura salvatta bulgan diler. Elle koyun kurnep tura salvatta bulgan diler. Kombinizon algan diler, şinelin salgan diler. Şinelin salsa da saldan gadete kolgan diler. Şinelin salsa da saldan gadete kolgan diler. Bilin kısıp bulgan diler, bir yere kungan diler. Elle koyun kurnep tura salvatta bulgan diler. Elle koyun kurnep tura salvatta bulgan diler. Халық йолаларга, ғұрып-ғадаттарга, бәйлемләргә бик бай. Алар барсында безнең әби бабаларыбыз күңел сандыгын күрсәтә торган дәлилләр. Нәрсә генә эшләсәләр дә, алар бер-берсенә таянганнар, эшне күмәкләшеп башкарганнар. Шул ук вакытта үз күңелләрен үзләре күргәннәр. Уен көлке, җыр бию белән авыр эш тә җиңелрәк тоелган. Уйнадык та, җырладык та, бүген бездә аулак өйдә булмаганнар безнең күңелне аңламый. Татар халык иҗатын, милли гореф-гадәтен, тугры халык антларга, сүз бирәбез сакларга. Дуслык җебе өзелмәс ул, халык моңы бер җирдә. Безнең мондый очрашулар истә калсын гомергә.
Biz аларга күпме эш кушып калдырган идек. Ник тыңламыйсыз? Ничә бит китап укыдыгыз? Булсын, әллә каникулларда укырга ярамый дигән? Әйдәгез, бөтенебез дә китап укырга. Киттек. Балакай, туктап тор әле, нишләп син аларны ачуланасың әле шул сабыйларны? Biz de яшь чагында шулай авыллар өйләрендә күңелле итеп ялый тәдер идек. Шундый күңелле рәхәт уеннар уйныйдыр идек. Менә бит балалар, менә рәхмәт сезгә. Бу бит инде татар халыкның изге йолалары. Шулай бит? Шулай. Әбекәй, бер җырлап китче әле. Шулай дисез менә балакайларым. Гомерләрнең ярысы чакларында язмышыңга сулга да ата. Җырлый бер картарыбыз әле, истәлеккә әйдә бер фото. Җырлый бер карарбыз әле, истәлеккә әйдә бер фото. Күлә бер карарбыз әле, истәлеккә әйдә бер фото. Истәлеккә әйдә бер фото. Истәлеккә әйдә бер фото. Кешегә белем ни өчен кирәк? Аның кеше тормышындагы әһәмияте нинди соң? Бер караганда бик гади сораулар кебек. Әмма күп вакытта шундый гади сорауга җавап бирү кайбер нәрсәләрне яхшырак аңларга ярдәм итә. Белем безнең тормышта искиткеч зур әһәмияткә ия. Белемнән башка йортларда төзеп булмый, кешене дә дәвалап булмый, автомобильдә йөртеп булмый, пианинода да уйнап булмый. Билгеле бер белем булмыйча, гомумән берни дә эшләп булмый. Хәтта иң гади эшләр эчендә нәрсә дә булса белергә кирәк. Татар халкы кайда гына яшәсә дә, нинди милләт халкы белән аралашса да, һәрвакыт дус, тату, туганнарча яши белә. Ерак чит илләрдә генә түгел, ә бездә ерак булмаган җирләрдә дә аларны очратырга мөмкин. Бүләк аланыбызның икенче агымында Рәсәйнең төрле почмагыннан татар булулары белән горурланып килгән егет-кызларыбыз биредә. Алар Красноярск, Төмән, Пермь, Ульяновск, Пенза, Чиләбе, Оренбург, Саратов, Курган, Киров, Рязань, Әстерхан, Иркутск, Свердловск, Түбән Новгород, Екатеринбург, Мәскәү, Башкортстан, Мари Эл, Удмуртия, Казан, Чаллы, Әлмәт, Лаеш, дуслык күперен булдырган Актаныш муниципаль районы башлыгы Зарипов Ленар Рафак улын һәм гимназия директоры Хаева Хамиджанова Венера Хаматнасых кызын бирегә чакырабыз. Хөрмәтле җитәкчеләребез, сез дә Актанышыбызны билгеләп куегыз әле.
Dünyada көп нәрсе білдім, сені туған тіл арқылы. Dünyada көп нәрсе білдім, сені туған тіл арқылы. Hürmetli Linar Rafak улы һәм Венера Хаматнасыйх кызы, урыннарыгызга рәхим итегез. Olan тигезлән уракан төркем башлыкларына рапортларны тапшырырга. Хәерле тәшкилкәне Даман беренче төркем бүләк аланын икенче агымның ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапорт тапшырды төркем башлыгы Гибадуллина Алина. Рапорт кабул рәхмәт. Хөрмәтле иптәшлек Айдаман, икенче төркем икенче агым ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапорт тапшырды Сираев Амир. Рапорт кабул рәхмәт. Төркем үрә кат. Безнең исем Даюк Насыри секретаре. Безнең сүрән Китап акча алгандагы язулар шул вакытны билгеләр. Иптәш Өлкән Айдаман, 3нче төркем бүләк аланының икенче агымның ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Трутнев Карим. Рапорт кабул рәхмәт. Сара Шакулова шәкертләре. Без малайлар һәм кызлар белемгә тип барабыз. Авылга юлда чыкса белем белән җиләбез. Хөрмәтле Өлкән Айдаман, 4нче төркем бүләк алыгына икенче агымына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Ракипова Наилә. Рапорт кабул рәхмәт. Төркем
Иптәш Өлкән Айдаман 5-нче төркем бүләк аланының 2-нче агымының ачылу тантанасына тезелде һәм әзер рапортны тапшырды төркем башлыгы Гарипова Әминә. Рапорт кабул, рәхмәт. Хөрмәтле алан җитәкчесе, бүләк аланының 2-нче агымы ачылу тантанасына тезелде һәм әзер рапорт бирде Өлкән Айдаман, Хусаинов Айнур. Рапорт кабул ителде. Рәхмәтле алан, хөрмәтле балалар. Аланыбызга ял итүче ераклардан Россия Федерациясының 20дән артык регионнан килгән аланыбыз кунаклары. Сез бүгенгесе көндә безнең Актаныш уртасында урнашкан бүләк аланын тагы да ямьләндереп җибәрдегез. Безнең аланда бүген бик зур бәйрәм. 2023 елның 2нче агымын ашып җибәрәбез. Әйе, без сезне бүген әгелеге аланда күрүгә бик шат. Сезнең ялларыгыз файдалы булсын, күңелле булсын иде. Яңа танышларыгыз, яңа дусларыгыз, яңа иптәшләрегез барлыкка килсен иде. Сезнең ялларыгыз шушылай матур, күңелле усын өчен әлеге оешмада сезгә 35 хезмәткәр үзенең тырыш хезмәтен куячак. Арча педагогик киллиятеннән үзебезнең районыбызның иң шәп, иң матур шәкертләре ди, КФУ дибезме, башка уку йортларыннан килгән сезнең Әйдәман апаларыгыз һәм абыйларыгыз сезнең белән 18 көн дәвамында эшләячәк. Сезгә бу аланда уздырган көннәрегез бары тик файдалы булсын иде. Сәламәтлегегезне дә арттырып, белемегезне дә арттырып, кәефләрегезне дә күтәреп, яңа уку елына тагы да зур көч җыеп, үзегезнең гаиләләрегезгә, мәктәпләрегезгә, күршеләрегезгә, авылдашларыгызга һәммәсенә дә безнең Актаныш районы турында, Актаныш районында шундый искиткеч матур алан бар икәне турында да кайтып сөйләсәгез иде. Һәммәсенә дә сәламнәребезне җиткерсәгез иде. Сезгә күңелле яллар булсын. Иң мөһиме, барыгыз да агымның ахырына исән имин булыгыз. Сезнең иминлек иң беренче чиратта тора. Барыгызны да бәйрәмнәр белән балалар. Алан игътибар. 2023 елның бүләк аланы 2нче агымын ачык дип белдерәм. Бүләк аланы әләмен күтәрергә. Яңгыратып далаларны кыйынабыз кояш нурында. Барлык куәтле яшьләрне без артыбыздан дәшәрбез. Кулларны тотышып, елмаешып яшәрбез. Барча дөнья балалары сәламәт булсын, яктылык һәм шатлык белән. Күңелләр тулсын, барча дөнья балалары сәламәт булсын, яктылык һәм шатлык белән. Күңелләр тулсын. Хәзер аланыбызның түренә безнең бүгенге бәйрәмне сәламләү өчен килгән кунакларыбызны чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле кадерле балалар. Безнең әйдәманнарыбыз, безнең бу бүләк хезмәтчәннәре, бүләк аларның хезмәтчәннәре. Менә тагын күңелле вакытлар җитте. Җәйге
каникуллар. Уйлап карасагыз, койсагына өлкәдән дә килмәгәнсез, кайдан гына килмәгәнсез. Монда бергә булган вакытыгыз сезнең күңелегездә мәңгегә калсын. Бер-берегезгә хөрмәт белән карагыз. Һәр вакытта да чын кеше булып калыгыз. Орысча әйткәндә, оставайтесь всегда честными людьми, всегда оставайтесь самими собой. Гади булып күренергә курыкмагыз, һәр вакытта үзегез булып калыгыз. Монда үткән көннәр сезнең гомерегез буена исегездә калырлык булсын. Үзегезнең тормышыгызның бер тарихи битенең күңелле истәлеге булып калсын. Әтәниләр исән сау булсыннар. Үзегездә мотор итеп, яхшы көч җыеп, яңа уку елына, яңа көчләр белән, яңа дәртләр белән, яңа уйлар белән кайтып китәргә ясын. Яхшы еллар сезгә балалар. Яхшы настроениеләр. Мотор итеп китәргез. Рәхмәт. Хөрмәтле коллектив, ял итәргә килгән укучылар, балалар, сез икенче агымга ял итәргә килдегез. Таныш ул Татарстанның иң ерак районнарының берсе һәм иң матур районнарының берсе. Монда безнең гел тәртип, без үзебезнең татар булуыбыз белән горурланабыз. Безнең районда башка милләт вәкилләре дә яши, без аларны бик хөрмәт итәбез. Сездә дә нәкъ шулай, сезнең арагызда төрле милләт вәкилләре дә булырга мөмкин, ләкин сез бер-берегезгә ихтирамлы булыгыз. Тәртипле бала гына ул чын илебезнең патриоты була. Сез матур гына ял итеп, күңелле истәлекләр белән, менә сезнең йөрәк читегездә һәр вакытта без бүләк аларында булдык, без матур актанышны күрдек дигән теләкләр белән ял итеп китсәгез иде. Кайткачтан әти-әниләрегезгә бездән зур сәламнәр җиткереп, менә монда матур мизгелләрне истәлек итеп кенә алсагыз иде. Күңелле яллар сезгә, балалар. Рәхмәт бик зур. Uzun yo'lga chiqqan yo'lchi bizlar, yoqdi dunyo bo'ylab barakasha, ko'pmi umr berilganin bilmayim, bu dunyoga bir bizdan ikki kelmaydi. Sevmingni lakinni bu dunyoga bir bizdan ikki kelmaydi. Har so'rashda, har bir tunda yok tartınma bu dünyada, durup yaşar sulayına. Harikalar usta yaşı bulan, her mizgilin doğarlı sular. Yok giderken tügel, bugün hazır yaşa. Bakır şunday, yakın şunday yanakşanda. Günlerdenge hıyır yarışelle, şanda yakın, kışın bulsa yanaşelle. Her soluşta, her bir kunda, beraber yüreğinle durma, yok tartınma bu dünyada, durup karan yaşa sulayıra. Yanda bulsa yakın kışın, sınga kalma gözlerine, doğru karıp ıdılıp yara.